Һәм беренче булып безнең Зяб Live командасы. Тагын бер исәнмесез, дуслар? Киттек. Саран Әбиашта садака урынына өстәлеге кәнфитне өләшә. Таза мулланы ашка чакырмыйлар. Дәвам итәбез Замба. Сәлам, КДК КамАЗы. Шоян полицейскилар үлгән кешеләрне төсле акбурлар белән йөртеп чыгалар. Улы колаклы малай каршы исә торган җиргә йөрергә курка. Дәвам итәбез Шайтан таяклары 29-нчы гимназия. Исәнмесез? Гөл рэп тыңлый торган малай бар дусларын брат, братишка, браток дип йөртә. Күзәтү. Малайлар исегездә тотыгыз. Әгәр кызлар сезгә беренче яза икән, димәк аларга нәрсәдер кирәк. Дәвам итәбез Текәбручлар 52-нче мәктәп. Исәнме, КДК КамАЗ? Сидоровка мәктәбендә хезмәт дәресендә кастетлар кисергә өйрәтәләр. Жүләр укучы электронный көндәлектәге билгене төзәтәм дип, штрих белән экранны буяп куйды. 54-нче мәктәп карантин. Даяр гопник сыерлардан сөт кыса. Роналдо алтын туп алганнан соң Мессига СМС белән поцелуйчик җибәргән. 58-нче мәктәп эксклюзив. Мишәр әбиләр ашка 2 буш пакет тыгып йөриләр. Кемнедер мәктәптә 2 аласың дип куркыталар, кемне директорга барасың дип, ә бездә бөтен кеше тыныч утыра. Чөнки апа бер тапкыр "Суям!" дип кычкырса, бөтенесе тынычлана. Рәхмәт, 84-нче лицей Обана. Исәнмесез? Мин Райнур Шайхразиев. Әти кебек планшеттан гына укыйм. Кем көлми, шул Филипп Киркоров. Безнең беренче мәзәк. Терсез эт каракларны тешләми, ә каты иттереп ялый. Зур имшәкле сыерның кушаматы Семенович. Тагын бер койнар сәлам матур кызларга. Башлыйбыз. Кәкре кулы даярка сөтне гәлүшкә тутыра. Куyu кашлы кызны Брежнев дип үртиләр. Зато әйбәт үбешә. Жюри әгъзалары, нинди җәза куясыз? 2 команда китәме или штрафной круг ясыйбызмы? Так, эксклюзив карантин Обана чыгалар икенче кругка. Отлично, алкышлар. Калганнары тагын берәр мәзәк, штрафной круг. Отлично, киттек. Зяб Live. Зябтагы мәктәпләрдә начар укый торган балаларны калканга җибәрәләр. Дәвам итәбез Замба. Кавказ кызлары шул хәтле каты характерлы, хәтта кашларын пласка губцы белән йолкыйлар. Рәхмәт, Замба. Дәвам итәбез Шайтан таяклары. Тешсез әби кызык елмая. Рәхмәт, Шайтан таяклары. Киләсе команда безнең Текәбручлар. Дөрес, Текәбручлар. Мишәр биючеләр ша-ша-ша биюн яраталар. Рәхмәт, Текәбручлар. Киләсе команда безнең XXL. Мишәр тавыклары күкәйне сата. Да. Мин, дуслар, сез жюри әгъзаларының күзләрен күрмисез просто. Алар булай утыралар. Кемне озатырга дип уйлыйлар. Алар безнең
Биш командан. Собулашабыз XXL һәм текәбрышлар командалары белән. Зур рәхмәт XXL текәбрышлар. Дәвам итәбез. Әйдәгез шулай ук. Берәр икешәр мәзәк. Zap Life. Борчак басуына кергән сыр өйгә тизрәк кайта. Зяптагы мәктәпләрдә укучыларга исем отчество белән түгел, кушамат белән дәшәләр. Замба. Шүрәле тырнакларын пышкы белән кисә. Симез су анасы шәшен тырма белән тарый. Шулай итеп, ике мәзәкне берләштерде безнең Замба. Дәвам итәбез. Шайтан таяклары. Дом 2 кармелита һәм дневники вампиры карый торган малайлар, языгыз 8917 282 85 86 көтәм сезне. Карантин. Туктагыз. Гафу ит. Ганибел әбинең исеме паспортында Ганнибал дип язылган. Менә хәзер карантин. Заманча укытучылар дәрестән соң айфоннарны, айпадларны онытмагыз диләр. Әниләр компьютер алдына утырса, еллар, гасырлар, заманнар үткән кебек тоела. Зур рәхмәт, дәвам итәбез безнең эксклюзив. Бәләкәй башлы бабай түбәтәй астына момык тутыра. Син хатын түгел, син тиран дип әтием Дом 2 карый башлады. Дәвам итәбез Обана. Авылда иңшә будильник, сепаратор. Куркак доярка сыерны пинцет белән сава. Замба һәм карантин, рәхмәт. Демәк, безнең калды Zap Life, Шайтан таяклары, эксклюзив һәм Обана. Алкышлар, дуслар, алкышлар. Башлыйбыз Zap Life. Күзәтү. Рус әдәбияты укытучысы Муму кәнфитен ашамый. Салават Фатхетдинов караокега баянчысыз барса җырлый алмый. Шайтан таяклары. Арткы партада утыра торган озын муенлы малай контрольныйларга әзерләнми. Көтүче Фәрит кросс йөгергәндә арттан бара. Рәхмәт, эксклюзив. Корт чыпчык тоякка тоянып оча. Василь Гаязович Шайдуллин гаишникларга правасын тиз генә күрсәтә. Обана. Парадокс. Симез әбинең оныгы ябык. Тазарып, үсеп беткән дуңгыз төнлә ашык күзләре белән йоклый. Шулай итеп, барлык команда Тагын бер круг. штрафной круг диде жюри әгъзалары. Әйдәгез берәр мәзәк, киттек Zap Life. Хезмәт укытучысының хатыны Бүрәнә. Рәхмәт, Шайтан таяклары. Күкәй башлы малай Пасха вакытында өйдә утыра. Эксклюзив. Мишер тышканы бодайды чәй белән эчә. Обана. Хәния Фәрхи, Салават Фатхетдинов, Илхам Шакиров, Әлфинә Әзгәмова, карагыз, бүтән концерт залларында неудержимые. Zap Life, рәхмәт.
һәм эксклюзив. Хаминді достар, біздің биатлонда финал. Әйдегіз олқышлар білен қаршы алабыз Шайтан тояқлары һәм Обана командасын. Барығызға да жеңуні тілейм. Икішер мәзі киттік Шайтан тояқлары. Соғыз еурада тұрған молай әнесінің кәтлейтін 25 минут шәйіне һәм қобарта біле. Ұлы күтлі молай қызық шаңғы шуа. Обана. Роберт исемлі қыз гел бір сәбәпсіз елай. Ұнық Альфонс ауылға әбесі пенсия алған күніндегіне қайта. Демек, достар, қазір жюри ағзалары нәтиже ясарға келі. Тиеш кімгедір 0,8, кімгедір 1 балл. Бәлки 2 командаға бірер балл. Штрафной круг. Киттік, әйдегіз Шайтан тояқлары. Сфинкс мәшісі юнлы пісілеріні чилкар деп ерді. Обана. Бірінші телевизор пультын ауылда ойлап шығардылар. Аның есімі, олым, бірінші каналға басалы. Обана жеңді. Шулай айтып, достар, Обана командасына 1 балл, Шайтан тояқлары командасына 0,8 балл.